Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Якупов Рәшит Файзрахман улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сурия апа, улы Рамил, тормыш иптәше Ольга, оныклары Эвелина һәм Азалия, кызы Венера, оныгы Амир котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 ел элек безнең якын кешебез Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбенең 10нчы сыйныфын тәмамлап, Новоспасск бистәсенең һөнәри училищесына укырга керә һәм 3 ел дәвамында механик һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгечне армия сафларына алалар. Намуслы килеш илебез алдында булган бурычын үтәп кайтып, 1983 елда без тәүге тапкыр күрешеп таныштык. Озакламый, 1984 елның 6 октябрендә матур гаиләбезне дә кырып җибәрдек. Ә 1985 елны дөньяга беренче көтеп алган улыбыз Рамил туды. 4 елдан соң матур яз-апрель айында кызыбыз Венера да аваз салды. Яраткан тормыш иптәшем 1984 елдан алып 28 ел бер оешмада, Новоспасск коммуналь хуҗалыгында машина йөртүче булып хезмәт итте. 37 ел инде без бер-беребезнең олы таянышы һәм терәге булып гомер кичерәбез. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тик тауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур җырларда үтсен. Янәшәңдә һәр чак сине яратучы, кадерле белүче якыннарың булсын. Балаларыңның да игелеген күрергә язсын. Алар бит сине шул кадәр яраталар. Йөрәк нурым, күңел кояшым син, бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер, сандугачы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә яратам дип йөрсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең, зибәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Гомер буе яратырмын сине, синдер парым, минем канатым. Ышан, минем сүзләремә җаным, алихәдәй күреп сине яраттым. Безнең кадерле әтиебезгә 60 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Сезгә кунакка кайтканда ишекләр ачык, әнкәйнең табыны кырган, ә әйдән тәмле бәлеш исе чыга. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Халык алдында олы ихтирамга казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзендә, киңәшендә табып, юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала аныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез бер, газиз әниебез белән тигез, матур картлык кичерегез. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 30 гына диеп булыр иде бит аңа. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Уфтанма әле гомер азагына, җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып зинһар картайма. Кадерле Рәшит Файзрахманович, ихластан без дә бар теләкләргә кушылабыз һәм музыкаль бүләк буларак күркәм җыр да якыннарыгыз тарафыннан яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Сандугач түгел карлугачта, минем өчен бәхет кошы син. Юк күкләргә түгел,
Yok bu teniga tugil Yüragime to'g'ri Açtın sen Dehalt kuşum menim Mung'usan duaşım Mung jırlarını beru Tınmasın İzlib yaratganim Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın, sınmasın Soyra eyde qo'nib Ko'ngilime to'lib Bor dunyoga oqsin Mung'noring Sen sayrab turganida Sen yonda bo'lganda Rahat menim g'umir yo'llarim Dehalt kuşum menim Mung'usan duaşım Mung jırlarını beru Tınmasın İzlib yaratganim Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın, sınmasın Nay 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 Umsun turmushig'iz Bo'lsin o'z qishig'iz Suyib yuragimda sayrarlik Yashagi suyunib O'tmasin g'umrlar sarg'ayib Dehalt kuşum menim Mung'usan duaşım Mung jırlarını beru Tınmasın İzlib yaratganim Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın Dehalt kuşum menim Mung'usan duaşım Mung jırlarını beru Tınmasın İzlib yaratganim